Коронавирусын сәбәбе итеп кибетләрдә лимон һәм имбиргә, сарымсакка бәяне күтәрделәр дә куйдылар. Әле февраль азагы март башларында килосы 200 сумнан артмаган имбирның бәясе 3500 сумга менде. Чыннан да алтын тамыр диярсең. Интернет челтәрләреннән фейк хәбәрләргә ышанып, халык каплана имбир, лимон белән туклануга күчте. Табиблар бу хакта ни уйлый икән? Пандемияга каршы алар белән чынлап көрәш алып барып буламы әллә? Иң беренче чиратта әлбәттә иммунитетны күтәрергә кирәк. Иммунитетны күтәрер өчен әлбәттә саф һавада, кояш астында, үзеңнең ихатада йөрергә кирәк әлбәттә. Бүлмәләрне җилләтергә һәм әлбәттә С витаминга бай булган ризыкларны ашарга була. Мин әйтмим, именно имбир, лимон дип, аларның да бераз файдасы булырга мөмкин. Именно имбир я лимон ашадым да коронавирустан котылдым дигән әйбергә мин ышанмыйм. Бүген кибетләр әкренләп от бәясе куйган әлеге товарларга бәяне төшерә башлады. Кайбер кибетләрдә имбирның бәясе 1500, икенчеләрендә 1000 сум тора. Тагын бер кибеттә аның бәясе хәтта шок бәя дип 880 сумга билгеләнгән иде. Ала инде телевизордан сөйләгән балалар микәнен кал. Менә бәянең артуын хуҗагыз гомумән ничек аңлаталар? Бәянең артуын. Бәйтегендә нидә орта инде бәя? Сатып алган җирдә. Сатып алган җирдә. Алар шул бернене куялар инде бар, арттырмыйлар. Алар берсеннән берсе карыйлар. Иммунитетно арттыра дигәчле, даже дело не в иммунитете, просто он очень приятный продукт, как бы говорится, инде. Аның һәр вакытта кулланасың и чувствуешь себя бодро и хорошо инде. Коронавирустан саклый дип уйлыйсызмы? Ну, саклыймы инде, сакламыймы, асын инде гомумән конкрет әйтеп булмый. Сколько бы им не пользовались, конечно, вреда не будет от этого, но я считаю такое, что мое мнение, самый лучший восстановление иммунитета – это наши природные условия, это солнце, это вода, это свежий воздух. Коронавирустан имбир белән лимон гына сакласа икән ул. 550 сумлык сарымсак, шундый ук бәягә лимон сатып алып ашасаң, шанмас җиреңнән шанырсың. Ләкин пандемияга каршы иң эффектлы чара изоляция режимын саклау, өйдә утыру, кулларны сабын белән ешрак юу. Халык шуны онытмасын иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.